Тегенде шундый матур, талантлы балалар, нинди генә төрле сый, Аллага шөкер, менә шул бала чагалар, балаларны күрү һәм аларның сәхнәдә булуы шундый матур, шулай бит. Мин дә мөмкин булса, үземнең кечкенә кызымны чакырсам, бергә берәр җырда җырлап алыр идек. Мөмкинме? Гөлназ Асаева. Синең бер карашың җитә, сагаямын туктап калам. Сөйкемле йөзеңне күрсәм, шатлык утында янам. Синең бер борчуың җитә, сагышлар тула күзгә. Уртак итеп бу тормышны яшәргә, кызым, безгә. Синең бер борчуың җитә, сагышлар тула күзгә. Уртак итеп бу тормышны яшәргә, безгә бергә. Синең бер сүзеңдә җитә, күңелне җылытырга. Мәхәббәтле елмаюың барын да оныттыра. Синең бер борчуың җитә, Сагышлар тула күзгә. Уртак итеп бу тормышны яшәргә, безгә бергә. Синең бер борчуың җитә, Сагышлар тула күзгә. Уртак итеп бу тормышны яшәргә, безгә бергә. Синең бер тынып калуың, таралмас куе томан. Моңлы җыр сузасың, кызым, яныңа былбыл кунган. Синең бер борчуың җитә, сагышлар тула күзгә. Уртак итеп бу тормышны яшәргә, безгә бергә. Синең бер борчуың җитә, сагышлар тула күзгә. Уртак итеп бу тормышны яшәргә, безгә бергә. Уртак итеп бу тормышны яшәргә, безгә бергә. Яшәргә, безгә бергә. Уртак итеп бу тормышны яшәргә, кызым, безгә. Гөлназ Асаева. Бик зур рәхмәт. Инде хөрмәтле тамашачыларга, шундай җыр моң сөюче тамашачыларга.